Гамил әфәнде, өйләнешүчеләрнең 60 проценты аерылыша диләр. Бу дөрес сүзләрме? Дөрес, чөнки бу бит рәсми статистика. Ул Мәскәүдә, Петербургта күбрәк тә булырга может, Казанда азрак булырга мөмкин, авылларда азрак булырга мөмкин һәм Кавказ республикаларында бөтенләй бик аз булырга мөмкин. Әмма уртак менә шундый статистика. Һәм әле анда бөтенесе кермәгән дә, чөнки зур шәһәрләрдә, Мәскәү кебек шәһәрләрдә күбесе өйләнешкән, өйләнмәгән белеп тә булмый. Гражданлык никахы белән генә торалар, кушылалар, ашалар, кушылалар, ашалар. Алар гомумән статистикага кермиләр. Кызганычка каршы, шундый менә проблема бар. Ә менә аерылышмас өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Беренчесе, психологка барырга кирәк. Ни өчен кушыласың? Ниндидер сиңа фатир кирәкме, аның хезмәт хакы кирәкме, матурлыгына гашыйкмы? Иң мөһиме, һәр кешенең эч түрендә ниндидер бер җеннәр була. Эч төрендә ниндидер бер менә халык үзе аңлап бетерми торган, кеше аңлап бетерми торган әйберләр була. Э, башы белән аңламый торган яки йөрәк түрендә генә булган әйберләр. Аны менә мәгънәгә дә аңлатып бетереп булмый, мантыйк белән бетереп булмый. Җеннәр дип әйтергә була, шартлы рәвештә. Менә шул җеннәрнең килешүе кирәк. Шуңа күрә 500 суммы, 1000 суммы, 5000 суммы да акчаны жәлләмичә психологка барырга кирәк һәм ул өйрәтәчәк. Беренчедән, сез бер-берегезгә ярамыйсыз, бер-берегезне газапламагыз диячәк. Икенчедән, ул әйтәчәк, э, әгәр дә туры килмисез икән, бер-берегезне җайлар өчен шулай эшләгез, болай эшләгез, иреңә ярар өчен, моны эшләргә кирәк, хатыныңа ярар өчен, моны эшләргә кирәк дип өйрәтәчәк. Менә бу психолог белән. Өченчесе инде матди якны ныгытырга кирәк. Матди яктан акча булса, дөресен генә әйткәндә, торырга фатир булса, эчмәсәләр, ире яки хатыны, ашарларына, киемнәренә булса, тораклары булса, аерышулар азрак була. Шулай итеп, җеннәр килешсен, икенчесе акча ягын килешсеннәр, өченчесенә әти-әниләре кысылмасын.